Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимләрегезне күздә тотып эшлибез. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада. Пермь крае Янычи ауылы тарихы. 1624 елны Талгузин Яныш беренче юрт асалган үзенә. Шуннан башлап үсә башлаган иде бу безнең авыл. Башкортстан Республикасы Бурай районында чыгучы татар газетасы. Республикада 30-дан артык газет журналлар татар телендә дөнья күрә. Бурай районының алга газеты дә милләттәшләребез язмышын, яшәешен чагылдыра. Көнчыгыш Казахстан татарлары Усть-Каменогорский шәһәренә Сабан туена җыелды. Усть-Каменогорск Семи шәһәре, Башкул, без барыбыз бергә, бергә уздырабыз, бер-беребезгә булышабыз. Чиләбедәге Сабан туе 5000-дән артык кунакны җыйды. Халкыбызның менә шушы бәйрәмнәре сакланып калсын дип, бабаларыбыз күрсен, белсен, горурлансын дип менә шул матурлыкларны күрсәтергә килдек. Татарлар тапшыруы Пермь краеның татар телевидениесе моңарчы аяк басмаган авылларын барлауны дәвам итә. Бу юлы Кунгур районы Янычи ауылына юнәләбез. Солага 1624 елда нигез салынган. Нәкъ шул вакытта бирегә Януш Талгузин дигән кеше килеп урнаша. Теманы киләсе сюжетта дәвам итәбез. Янычи ауылында яшәүче татарларны бу якларда агучы елгалар атамасы белән Селил Ирен татарлары диләр. Гомумән 40-ка якын чишмә бар биредә. Авыл элек рәсми рәвештә Янышево дип аталган, соңрак Янычыга үзгәртәләр. 1624 елны безнең авылга монда Талгузин Яныш беренче юрт асалган үзенә. Шуннан соң алар бер семьялары белән җыелышып, икенче семьяларны алып килеп, шуннан башлап үсә башлаган иде бу безнең авыл. Электән монда күбе булган урман, урман арасы булган. Урманнарны йыгып алар, басулар сире башлаганнар, үзләренә иген үстерә башлаганнар, әкренләп кенә шушылай итеп алар таралганнар инде безнең якта. Янычи авылы янынан Сибир тракты узган. Бу юлдан Россиянең төрле шәһәрләренә сәүдәгәрләр товар ташыган. Соңрак сүргенгә җибәрелүчеләр дә биредән уза. Монда хәтта төрмә дә булган. Авыл кырыенда табылган богаулар моңа дәлил. Ә 1921-22 елгы ачлык афәте чорында Янычи авылына күпләп Казан татарлары күченә. Шулай ук алар бу якларга Бөек Ватан сугышы чорында да килеп урнаша. Авылда дәхшәтле сугыш елларын хәтерләүчеләр бар әле. Сафия Фатыховага ул вакытта 5 яшь була. Әне иртән әзерләнде, киендерде, җитәкләп Сабан туйга алып китте. Сабан туй көне. Бераз булгач тавышлый башладылар, җылаша башладылар. Ат беле яшь малайында. Шул бер 20 яшьләр бар мике 18. Шул малай кагаз тотып кышкырып йөй, сугыш башланды дип кышкыра икән. Мен аны да аңламыйм. Былтырап китте. Әнимә сакнабыз дим, әнимә сакнабыз дим, әнигә әйтәм. Әни сөйләшмәй дә телсез булды. Вообще куркып диге. Герман сугыш башлаган дип. Сафия Фатыхова тормышында илдәге халыкның авыр язмышы чагылыш таба. Янычи авылына алар Свердловск өлкәсе Красноуфим районы Төреш авылыннан күченеп килгән. Әтисе репрессия корбаны, атып үтергәннәр. Әнисенең абыйлары Бөек Ватан сугышында катнаша. Берсе җиңүгә берничә көн кала фронтта вафат булса, икенчесе гарипләнеп кайтып үлә. 54-нче елга хәтле икмәк ашый алмадык барыбыр сугыштан соң. Әле 54-нче елдан соң гына бәрәңге кырып, яш бәрәңгене кырып, азрак ан бирәләр инде колхоздан. Колхозда иген үсә дә соң, ушакта техника да юк әле, аттан башка. Ни государствага җибәреп торалар. Эшләгән кешегә аз эләгә. Әниләр елашалар, сугыш вакытында да ухәтле авыр тормыйык дип. Сугыштан соң бик шаб авыр булды. Налог күп салып җибәрделәр. Дохот күпме була, барысы да хөкүмәткә китте дә шул. Заманында Янычи авылында 4 сыныфлы бер рус, бер татар мәктәбе була. Соңрак аларны берләштерәләр, 8 сыныфлы итәләр. 1990-нчы елларда мәктәпне бөтенләй ябалар. Күп еллар юк инде мәктәп. Йөриләр бер шыпка безнеке. Автобус йөрите. Электән все-таки автобус юк иде.
Электен алып баралар е. Үзләре нидә поездда, электричкада йөриләре безнеке, минең кыз йөри диенде шулай итеп. Шулай. Димәк, балалар барысы да рус салымы? Да, да, да. Урыс авылында. Безнең дә инде татар мәктәбе булмады. Урысча укыдылар. Яныч авылына янгын афәтендә күрергә туры килә. Үз вакытында авыл клубы яна, яңадан төзиләр. 1955 елда Яныч мәчете дә янып беткән. 17-нче гасырда ук төзелгән иман йорты бик зур булган. Намаз уку урыныгына да 200 квадрат метрны тәшкил иткән. Сугыш вакытында анда и мастерскойлар булган, әйберләр теккәннәр, ней. Ну, узур мәчет булды. Ике катлы. Шунан башлап мәчетебез бетте. Авылдашлар все равно тоттылар, намазлар укыдылар, Каяновага йөрәделәр. 2016 елда биредә мәхәллә ачыла. Урындагы дини мөселман оешмасы һәм авыл халкы 1-3 ел элек җир сатып ала. Бул здание бар ие, крышасы юк ие, терзеләре юк ие, идәннәре, ишекләре бермәсә дә юк ие. Шулай иттереп Аллага шөкер, быел 7 июльдә или 8 июльдә 2 ел була ачканга. Муллабыз да бар. Илдус хәзрәт Каяновадан килеп йөри. Былтыр Илдус белән укый башладық, Мәүлдә апа и мин. Ну, араб телен алфавитын укыдық. Быел инде язмага да уранабыз, аятларны да уранабыз, китапны укыйбыз. Мәчеттә Корбан, Ураза бәйрәмнәре оештыралар, Тәрәвих намазлары үткәрәләр. Иман йортының әлегә манарасы юк, халык аны зурайтырга да ниятли. Якында гына җир алганнар, инде нигезе дә бар, тик иганәчләр ярдәме кирәк. Эльвира Хөснәдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Пермь крае, Янычи авылы. 14 июньдә Башкортстан Республикасының матбугат хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Башкортстанның хәзерге медиа тармагы республика тормышын һәр яклап яктыртуны тәэмин итә. Оператив рәвештә яңалыклар белән таныштыра. Кешеләргә төп вакыйгалар үзәгендә булырга ярдәм итә. Республиканың киң мәгълүмәт өлкәсендә 3000-гә якын журналист эшли. Татар телендә 3 дистәдән артык вакытлы басма нәшер ителә. Урындагы хәбәрчебез Илфира Нигъмәтуллина татар телендә дөнья күреше басмаларының берсе Алга газетасы редакциясе белән танышу өчен Бурай районында булып кайтты. Бурай районы Башкортстанның төньяк көнбатыш өлешендә урнашкан. Искиткеч табигатьле, тырыш халкы, данлыклы шәхесләр белән горурлана ул. Районның тарихына күз салсак, Бурай бөртекле культура. Аны 17-19 гасырларда күпләп үстергәннәр. Шулай ук икенче версия буенча Казан ханлыгыннан күчеп килгән Бурай Ергозин исемле кеше нигез салуы турында фаразда мәгълүм. Биредә район ел язмасын булдыручы матбугаты да бар. Республикада вакытлы матбугат бердәм мәгълүмат дәрәсен тәэмин итә. 30-дан артык газет журналлар татар телендә дөнья күрә. Бурай районының Алга гәзите дә милләттәшләребез язмышын, яшәешен чагылдыра. Алга гәзите татар телендә чыга. Районның яшьтәше булган гәзитнең 94 еллык бай тарихы бар. Беренче сан 1930 елның 19 февралендә дөнья күрә. Ул нибары бер биттән тора. Басма район типографиясында нәшер ителә. Бу еллар дәвамында гәзит белән 20-ләп мөхәррир җитәкчелек итә. Анда йөзләгән кеше хезмәт куя. Газет беренчә тапкыр исемен үзгәртә. Ленин планы өчен исемен Ленин байрагына алыштыра. Ә 20-нче гасырның 60-нчы елларыннан башлап ул Алга исеме белән чыга башлый. Аның исеме, дизайны, хәбәрчеләр буыны үзгәрә, әмма максатына тугры кала. Район яңалыклары, хезмәт кешеләре турында язмалар, актуаль һәм халыкны борчыган мәсьәләләр яктыртыла. Менә мусы менә тас, фотохроникасы. Күрәсезме, бернинди урындагы ни юк. Миңа әнә шунысынып кызык булды. Татар укучысына бүген мәгълүмат төрле юллар аша барып җитә. Басма матбугаттан тыш сайтларны укыйлар, WhatsApp, Telegram-нан актив кулланалар. Әмма кагаз вариантлы Алга гәзите үз язылучыларын, укучыларын саклап килә. 11 хезмәткәр һәрчак иҗади эзләнүдә, халыкка оператив рәвештә хәбәр җиткерүдә. Коллектив яш белгечләр белән дә тулыланган, ә авыл хәбәрчеләре алыштыргысыз ярдәмчеләре булып тора. Районканы яратып укучылар саны сакланып килсә дә, җитәкченең күңелен борчыган проблемалар да бар. Бүгенге көнне проблема гәзиткә язылу авыррак бара инде, чөнки авылларда хат ташучылар хәзер юк.
олар озайды. Поштаның түге хабардар инде кишилер, поштада шунда өзгәрешләр булды бит инде. Шуңа газет барып җителмәгәч кеше язылудан әз генә туктап тора бит инде. Икенче авырлык нык авыр булды интернетка өйрәнү. Анда ул икенче кагыйдәләр, икенче төрле язарга кирәк, тиз-тиз генә кошакта ашыгышта була бит инде. Шуннан хәзер инде без аны үттек. Газет тарихында 40-50 ел гомерләрен биредә иҗат эшенә багышланган хезмәткәрләр дә байтак. Ветеран журналистлар әле дә софта, кулларыннан калам төшермей, газет эчтәлеген байытуга үз өлешен кертә. Халык матбугатны ярата, аны көтеп алалар, гомер буе шулай булды, шулай булачак та. Аннан соң яш калам осталары күп. Менә мәсәлән, берүләр түгәрәгендә генә, тамчылар түгәрәгә хәзер 20-гә якын шагыйр бар. Алар бит барса язалар, халык аларны яратып укый. Шунсы да игътибарны җәлеп итте. Редакция урнашкан бина тарихи архитектура һәйкәле булып тора. Документлардан караганда ул 1906 елгы төзелеш дип исәпләнә инде. Ә булай халык телендә инде ул шул 1800 елның озаклары, 1900 елның башларында төзелгән. Монда Бахаутин Хаҗи дигән кеше яшәгән. Бина ике катлы, аның беренче катында кибетләр урнашкан. Бинаны төзегән чакта Бурай буйлап йомырка жыйган. Аңа йомырка китергәннәр, ул кирпичләре йомырка сарысы мы, уагы беләнме, ансын тәгаен генә әйтә алмыйм, кирпичләре шул йомырка белән беркетелгән ди, ябыштырылган. Бүген Алга гәзите исемен аклап, киләчәккә якты үмид ышанычлар белән алга таба атлый. Татар теле гәзит 2000-нән артык тираж белән басыла. Һәм районда иң яраткан, иң укылган гәзит булып кала. Башкортстанның Бырай районыннан Илфира Нигматуллина, Рүзел Имамов, Татарлар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Көнчыгыш Казахстан татарлары Усть-Каменогорск шәһәренә Сабан туена җыелды. Усть-Каменогорск, Семей шәһәре, Башкүл, без барыбыз бергә, бергә уздырабыз, бер-беребезгә булышабыз. Чиләбедәге Сабан туе 5000-нән артык кунакны җыйды. Халкыбызның менә шушы бәйрәмнәре сакланып калсын дип, балаларыбыз күрсен, белсен, горурлансын дип менә шул матурлыкларны күрсәтергә килдек. Бу көннәрдә Көнчыгыш Казахстан татарлары бергәләп Сабан туена үткәрү өчен Усть-Каменогорск шәһәренә җыелдылар. Халкыбызның милли бәйрәме гасырдан гасырларга дәвам итүче тарихыбызны бертекләп, милли гореф-гадәтләребезне яңа буыннарга китереп җиткерә. Халык җырларын башкару, милли уеннарда һәм ярышларда катнашып, бәйрәмгә килгән һәр кунак татар халкының күп гасырлык мәдәнияте белән таныша ала. Бүген дә Көнчыгыш Казахстанга килгән татарларның беренче агымы нәселеннән булган өлкән буын вәкилләре халык такмакларын башкару осталыгы белән барысын да гаҗәпләндерде. Аларга Әдилә Төхбәтова да кушылды. Тау крае Көнчыгыш Казахстан, Кытай һәм Россия белән чиктәш. Бу зур төбәкнең тарихы гасырлар дәвамында бара. Ул төрки цивилизациянең иң борынгы үзәге һәм Алтайның җаны дип санала. Бүген ул Казахстан Республикасының төсле металлургия үзәге һәм сәнәгать горурлыгы булып тора. Шулай ук биредә терлекчелек, үсемлекчелек һәм туризм уңышлы үсеш ала. Үзенең тәме һәм файдалы үзлекләре белән Алтай балы Көнчыгыш Казахстаннан читтә дә билгеле. Өлкә үзәге Усть-Каменогорск шәһәре. Менә биредә 1992 елда беренче дуслык йорты һәм 2010 елда беренче этноавыл ачыла. Алар үсеп килүче буынны толерантлык һәм татулык рухында тәрбияләү үзәкләренә әверелде. Нәкъ менә шушы этноавылның уртасында яшеллек һәм күпьеллык агачлар арасында татар йорты да урнашкан. Мынау татардың үе ике бөлмәдән тора. Біреуі қонақ бөлмі, еркек адамдар көбірек болғаннан кейін бұл ағы деп айтылады. Қонақ күтілген, өздері ұйықтаған жастар. Ал екінші несіні ас үй. Ол тамақ ішіп, тапшанда дем алып, одан кейін ар жағындағы бөлмеде әйелдер тамақ пісіріп, түтін исі болып, майдың исі шыққаннан кейін ол қара үй деп айтылады. Одан кейін ар жағында суық бөлме, ол баяғы бұрын холодильник болмаған, сондықтан ол холодильник орнына жүрген. Ал мына тұрған ағаштан жасалынған ол сарай, бидайдарын сақтаған, анау арба, оның жағында чана қыста жүрген. Мен Көктерек ауылында тұрғанда татардармен көрші болғам. Сондықтан мен татар халықтарына енді бір жағынан ризамын. Жаңда,
Хайырлы күн, милләттәшләр, исәнмесез, дуслар, туганнар. Бүген татар халкының бик зур байрамы. Сабантуй бәйрәме Усть-Каменогорск халкының иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе. Аны инде берничә дистә ел дәвамында 1996 елда ачылган җирле татар этномәдәни берләшмәсе оештыра. Концерт программасында үзәкнең иҗат коллективлары Сарман һәм Яшлек ансамбльләре чыгыш ясыйлар. Төрле халык вәкилләре яшәгән дуслык йортындагы кебек, монда да барлык бәйрәмнәр бергәләшеп билгеләп үтелә. Аппаратура кояшта артык кызып китү сәбәпле һәм мәйданда кыска вакытка тынлык урнашкач, кунаклар каушап калмаганнар һәм такмаклар башкара башлаганнар. Әлбәттә, монда өлкән буын вәкилләренә тиңнәр юк иде, чөнки халык җырларын һәм такмакларны башкару аларның канында. Назирә Әлидин кызы күп еллар Көчыгыш Казахстанның Катон-Карагай районы Көктерек авылында яшәгән һәм Казах мәктәбендә рус теле укытучысы булып эшләгән. Ә соңгы 7 ел Усть-Каменогорск шәһәрендә яши һәм татар җырларын әле дә яратып җырлыйм ди ул. Мин из Каменогорска, татарлы Сабантуй белән көтүй. Семей шәһәреннән килдек, 2 сәгать ераклыкта Усть-Кабан шәһәреннән. Без үзем генә түгел, без татар сәнгать мәктәбе укучылары, әтиәләре, татар иҗтимагый үзәге, аннан соң халык иртеш буе татарлар һәм башкортлар ассоциациясе һәм башка-башка бик күп безнең милләттәшләребез белән бер зур делегация белән Усть-Кабан шәһәрендәге татарларны Сабан туе белән котларга килдек. Ел сайын без Усть-Каменогорск, Семей шәһәре, Башкүл, без барыбыз бергә уздырабыз, бер-беребезгә булышабыз. Безнең коллективлар бер-берен яхшы таныйлар. Бүген зур-зур сабантуйларны барыбыз бергә уздырабыз. Шул бәйрәмгә кунакларга әзерләдек менә милли татар халык ризыклары: пируклар, вакбәлеш, шәкшәк, губадия, кыш теле, казах бавырсаклары. Сабантуй булгач, милли уеннар һәм спорт ярышларсыз була мине ул. Алып баручылар уеннар башлануын игълан итүгә үк балачага да, өлкәннәр дә мәйдан уртасына ашыкты. Һәм бар җирдә күтәренке кайф, бәйрәм рухы хөкем сөрде. Җиңүчеләрнең барысы да дипломнар һәм акчалата бүләкләр алды. Ә төп бүләк сарык тәкәсе Сабантуйның иң көчле батырына тапшырылды. Көрәш буенча абсолют батыры. Котлыйбыз. Әдилә Тухбәтова, Баржан Кыжаканов, Татарлар, Усть-Каменогорск шәһәре, Казахстан. Гадәттә Чиләбе өлкәсендә Сабантуйлар җәйнең беренче көненнән башлана һәм ай ахырына кадәр дәвам итә. Быел Көньяк Уралда милли бәйрәмебез 16 урында узачак. Чиләбедәге бәйрәм 5000-нән артык кунакны җыйды. Алар халкыбызның милли гореф-гадәтләре белән таныштылар, милли аш-суны татып карадылар. Татарстан сәхнәсе йолдызларының чыгышлары айрым бәйрәм бүләге булды. Тулырак Гөлдәр Хафизова видео язмасында. Чиләбе шәһәрендә Сабан туе 90-нчы еллардан бирле үткәрелә. Кайгыда буларак Гагарин исемендәге Үзәк шәһәр паркында уза һәм ел сайын үз мәйданчыкларында меңләгән кешене җыя. Бу көнне парк халыкны милли көйләребез белән каршы ала. Йола буенча бәйрәм программасы кунакларның котлаулары һәм яхшы теләкләре белән башланды. Хәерле көн, хөрмәтле Чиләбе өлкәсендә яшәүче милләттәшләребез, килгән кунаклар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, хөкүмәте, барлык татарстанлылар исеменнән һәм шәхсән үзем сезне халкыбызның яраткан милли бәйрәме Сабан туе белән кайнар котлыйм. Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткереп, Татарстан кунаклары Чиләбеләрне 1000 километрдан артык ераклыктан китерелгән шәкшәк белән дә сыйладылар. 1, 2, 3, 4!
Шилебе шәһәрендә Сабан туй ачылды. Ачылыш тантанасыннан соң паркның берничә мәйданчыгында төп ярышлар башланды. Кемдер көрәштә, ә кемдер гир күтәреп көчен сынады. Шилебедә узган бәйрәмдә Сабан туйның традицион спорт һәм күңел ачу уеннары белән тулы булды. Балалар өчен махсус уен программалары аерым мәйданчыкларда кызды. Паркның үзәк мәйданында дистәгә якын шатыр урнаштырылган. Бу Көньяк Уралда тату яшәүче татар, башкорт, казак милли мәдәниятләренең кунакчыл ишегаллары. Мы постоянно всегда на празднике. Бу бәйрәмдә без һәр вакыт булабыз, чөнки ул безнең бәйрәм, иң яхшы, иң күңелле милли бәйрәмебез. Шуңа күрә барлык Сабан туйларында катнашабыз. Мин аны бик яратам. Һәр милләтнең шатыр хуҗалары кунакларны җылы каршы алдылар. Төбәктә яшәүче барлык халыкларның яраткан бәйрәме булган Сабан туе Көньяк Уралда гореф-гадәтләребезне һәм мәдәниятебезне саклау максатыннан үткәрелә дә. Монда халкыбызның борынгы көн күреш белән танышырга, милли ризыкларны татып карарга мөмкин иде. Бәлешсез, эч пошмаксыз, кысты буйсыз шәңгәләребездән башканың бит өстәлләре булмый. Югары Уфалы шәһәренең мирас татар мәдәни үзәге 3-нче ел рәттән Шилебе Сабан туенда катнаша. Өлкә Сабан туена ул оешканнан бирле 30 елга якын йөрибез, ди Реда Кабирова. Без үзебезнең дәвәниләрдән калган борынгы үзләре теккән, чиккән сөлгеләрне алып килдек. Менә шушы күрсәтергә бүген. Без үзебезнең Татарстаныбызның гербларына хатлык алып килдек бүген. Флагларын Сабан туенга элеп куйдык. Шуның өчен безне Татарстан ничек яратса, без аны шулай хөрмәт итеп, минең Татарстаным дип горурланып йөрибез. Без менә бүген килдек үзебезнең коллективлар белән, җыр, бию, көрәшчеләребез белән. Татар көйләренә бийләр сәхнәдә генә түгел, тамашачылар арасында да кабынып китте. Яңа гына аякка баскан нәниләр дә, утырган килеш булса да, өлкәннәр дә бийде. Традиционные песни, пляски. Милли җырлар, бийләр, мондый мөхит көндәлек тормышта бик сирәк. Хороший праздник. Мастер-классов много, вкусняшек тоже много. Такая татарская атмосфера. Я гость из Кыргызстана. Мы в Челябинск прибыли с другой конференции, но так получилось, что на Сабантуй попали. Я очень рад, что попал на Сабантуй. Очень прям позитивно, круто. Нәни инжилләр өлкә татар балалары конкурсында иң гүзәл кыз дип танылган Полина Сәлимгәрәева дәртләнеп хәтта җырлап җибәрде. Зәңгәр томан артында бик яраклыда касымда мин җырлармын үзлек үзлек булмай. Менә алар меңнәрчә еллык тарихы булган халкыбыз традицияләрен дәвам иттерүчеләр. Шиләбе шәһәренең Гөлдәр Хафизова, Алексей Башин, Денис Маленцев, татарлар. Тапшыруыбызны шагыйр Рамил Шурагыл шигыреннән үзек белән төгәллибез. Без бит татар, моңлы, карурманлы, әллүкиле, бөек халык без. Зур табында, дәртле Сабан туйда, көрәшләрдә, сугыш алышларда без бит җырмың белән көчлебез. Көчле халык булып дан тотыйк милләттәшләр. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.